Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Дин турында сөйләшкәндә һәм динне күз аллаганда безгә гел ниндидер зур, бөек, кыдрәтле, дәһшәтле әйберләр килә. Ниндидер зур идея, тирән фәлсәфә. Ләкин шул ук вакытта безнең көндәлек куллана торган темаларыбыз бар. Көндәлек куллана торган халык фигыль шөгыльләребез бар. Диннең буларга катнашы бар микән? Дин буларга тәэсир итә микән? Һәм диннең дә шушы безнең шөгыльләребезгә берәр киңәше бар микән? Мөхтәрәм кардәшләр, динебездә нәрсәгә генә карасак та вак әйбер юк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям динебез турында сөйләгәндә кешенең уянганыннан алып якларга ятканчы үзен көне буена ничек тотарга тиеш, шуларның бөтенесен дә безгә бәйнә-бәйнә аңлатты. Хәтта ничек ашарга, эчәргә, ничек киенергә, тешләреңне чистартыргамы, юкмы, я булмаса, иеңнән чыкканда ничек чыгып китәргә, кайтканда ничек кайтып керергә. Менә шундый көндәлек куллана торган бер эшебез бар. Ул да булса ашау, эчү, ризыклану. Кызганычка каршы бу эшне без хәзер әйләндердек ниндидер бер төзелешкә. Экскаватор КамАЗга кым сала яки балчык тии. Без кашык белән авызыбызга тутырабыз ниндидер биологик яки химик элементлар. Без аны шулай дип кабул итәбез. Ләкин динебез, мөхтәрәм кардәшләр, ризыклануга, туклануга икенче төрле караш белән карый. Ул әйтә, сез ди тәнегезне генә ныгытмыйсыз ди. Сез үзегезгә рухи ризык та аласыз ди. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ашап, эчеп утырган вакытта табын артына бер яшь кенә бала килеп утыра да ашый башлый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аны туктатып әйтә. И энем ди. Сәммилләһ ва кул бияминик ва кул мимма ялик. Иң беренче ашар алдыннан бисмиллаһны әйтте. Аннан соң ашаган вакытта уң кул белән ашады. Һәм алдыңдагыны ашады. Мөхтәрәм кардәшләр, бер җөмләгә сыйган менә бу киңәш безнең ашавыбызның тәртибен күрсәтә. Димәк, иң беренче килеп утыргач ризык алдына без аны карыйбыз Аллаһы Тәгаләдән килгән нигъмәт итеп. Шуңа күрә бисмилла дибез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә шушы сүз белән без үзебезне ризыкка әзерлибез. Һәм Аллаһы Тәгаләгә шөкр кылабыз биргән ризыгына, биргән сый-хөрмәтенә. Мөхтәрәм кардәшләр, ашаган вакытта уң кул белән ашыйбыз. Менә монда да бик зур хикмәт ята. Ни өчен дигәндә, сул кул белән ашаган вакытта баксаң безнең белән бергә шайтан ашый икән. Шайтан сул кул белән ашый, сул кул белән эчә икән. Менә без дә бит бер вакытта үзебезгә сорау биргәнебез юк. Нишләп кай вакытта мин әз генә ашыйм да тамагым туя, кай вакытта көне буе ашап та аш йөрим. Я булмаса, шундый сорау килеп туа, кемдер бик күп ашый, симерми, кемдер ипи генә кабып куйса да симерә башлый. Менә булар бөтенесе, мөхтәрәм кардәшләр, безнең нинди кул белән ашау, нинди сүзләр әйтүгә, хәтта нәрсә уйлауга да бәйле икән. Кай вакытта әйтеп куялар, ашлар вакытында пешерелгән ашлар, бәлешләр, ризыклар, хәтта чәй дә тәмле була диләр көндәлеккә караганда. Бу әлбәттә аңлашыла. Чөнки хуҗа бикә аш мәҗлесенә әзерләнгәндә, ул бер атна алдан әзерләнә башлый. Аның күңеле Аллаһы Тәгалә белән. Ашарга пешергәндә ул яулыкларын бәйли, хәләл ризыклар барып сайлый, бисмилласын әйтә. Мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы ризыкларны ашаган вакытта алдыбыздан ашау да бик мөһим. Баксаң, кеше истәл буенча күзен йөрткән вакытта аның карыны ач түгел, күзе ач. Әгәр дә ул үзенең алдындагы ризыкны гына кабып куя икән, ул үзенең тамагы туйганны сизә. Ягъни, ул хәзер тамагы туйган, ул канәгатьләнгән, аңа артыгы кирәкми. Артыгын ашамау, ул инде син үзеңнең гомереңне озайту дигән сүз. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, "Әс ашасагыз, озак яшәрсез" ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, безнең көндәлек ашауга гына килгән вакытта да динебезнең күпме киңәшләре бар икән. Әгәр дә без аларны куллансак, бу ризыкларыбыз
безгә бермә-бер файда китерә башлаячак. Һәм аларның күләме түгел, ә менә шушы сыйфаты, бәрәкәте безгә сихат бирәчәк. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.